Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Бүгін яңы харф алабыз. Ул харфның исеме айн. Айн. Тамакның уртасыннан чыгарга тиеш бу харф. Бу харфкә язып куйык нечкә аваз дип. Бу харф нечкә итеп укыла. Нәк айн харфы сыман языла. Нуктасы гына булмый. Нуктасы гына булмый. Һәм бу харф нечкә укылачак. ع عي и عي عو. Һәм бүген схеманы төзеп бетерәбез. Бугаз харфләрен, димәк инде һ харфе иң ас килештән чыга һәм һәмзә и у дип укыйбыз. Тамакның уртасыннан айн харфе чыга. Бүгенге яңа харф. Һәм тамакның иң өс килешеннән х харфе чыга дидек. Нокталы. Һәм гайн харфе чыга. Бу таблицаны ятларга кирәк була. Ятларга җиңел. Димәк, бөтен х харфләре. Алар горловой дип атала бит инде бугаз харфләре. Х, х һәм х. Һәмзә, айн һәм гайн. Бу таблицаны ятларга кирәк. Һәм хәзер китапны ачып карыйбыз. Укып карыйбыз китаптан. 13-нче битнең азагы Аббасов китабыннан. Айн харфе йомшак харф дидек, шуңа аны йомшак укыйбыз. Менә бу харфны гайнны каты укыган идек, каты укыла дип язган идек. Га, гы, гу тамакны кырып һәм әйттек, ул тамакның иң өс килештән чыга дип. Ә менә бу айн харфе ул бугаз харфләренең берсе дидек инде, һәм ул уртасыннан чыга. Ай, гу. Һәм ул йомшак. Биа. Һәм сукун белән килгәндә бу харфны әзрәк тотып торырга кирәк. Тиз генә җибәрмәскә. Биа. Га димибез, чөнки бу харф га дип укылыр иде. Нокталы. Ә бу айн харфе ул нечкә. Ган. Га түгел, гам. Са. Сукун белән килде, шуңа чутик кына тотабыз. Са. Ма. Га. Йомшак, шуңа дип укыйбыз. Раби. Гаҗәм. Йомшак харф, шуңа йомшак укыйбыз. Гаҗәбу. Гамәлу. Илму. Гумру. Җәмъу. Җәлу. Гайн харфе сукун белән килде. Шуңа әз генә тотып торабыз. Җәлу. Заман бирәбез. Җәлу. Гайн. Аб.
عاب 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 عسكر سين حرف يمشق عسكر عيلم جافر جافر عنبر İkinci һәм өченче юлның сүзләрен һәрбер сүзне бер юлга күчереп язырга кирәк. Шуның белән дәрес тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.